الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, үзенең иксез-чиксез нигъмәтләре белән ризыклар биреп, нигъмәтләрен биреп, тәрбияләп, ризыкландырып торучы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да үзенең сүзләрен тыңлаганнан соң, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сүзләрен ишеткәннән соң, шушы ишеткәннәребез белән, белгәннәребез белән гамәл кылып яшәргә насыйп кылса иде, ярдәм бирсә иде. Әлләзина ястәми'уна ал-каула фәяттәбигуна ахсана. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә, мөэмин мөселманнар хакында Әлләзинә ястәмигунәл каулә, алар ди тыңлыйлар ди Аллаһ Тәгаләнең ди сүзләрен ди. Фәяттәбигунә әхсәнә. Һәм менә шушы тыңлаганнарының иң яхшы сүзләргә Аллаһның сүзләренә ди иярәләр ди. Ягъни ишеттең, бу миңа кагылмый дип әйтмисең. Гайбәт турында ишеттең, гайбәт сөйләүне дәвам итәсең. Ул сиңа кагылмый кебек. Син сөйләгән гайбәт гайбәт түгел, башкалар сөйләгән гайбәт гайбәт кебек тоела. Сүз йөртү хакында ишеттең, сүз йөртәләр алар башка кешеләр, без түгел. Җәмәгать, хәтта кайбер ирләр хәзер хатыннарга караганда да күбрәк уздырып җибәрәләр гайбәтне сөйләү буенча. Хәтта җәмәгать мәчеткә барган вакытта да гайбәт, кайткан вакытта да гайбәт. Машинада да гайбәт, машинадан төшкәч тә гайбәт сүз йөртү. Менә бу җәмәгать иң куркыныч әйбер. Аллаһ Тәгалә гафу итми торган иллә мәгәр кемнең гайбәте сөйләнгән шушы гайбәте сөйләп, әгәр кемнең дә дәрәҗәсе, авторитеты төшеп китсә, кешеләр аның хакында начар уйлый башласалар, менә шушы кеше рәнҗи дигән сүз һәм кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә бу кешене үзе хөкем итәчәк, ничек иттереп шушы кешене чакырып, үзе ике кешене чакырып. Аллаһ Тәгалә ике арага керми һәм аларның, Ярар, мин сезне гафу итәм, сез дә гафу итешегез, дими. Әгәр дә бер кеше рәнҗегән икән, ул кеше анардан бәхиллек алмыйча берничек тә җәннәткә керә алмый, җәмәгать. Бу куркыныч әйбер. Кая барасың, пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Аллаһ Тәгалә ди, кыямәт көнендә ди, шушындый иттереп ди хөкем итә, шундый гадел, справедливый Аллаһ субханаһу ва тәгалә. Ва кудия бәйнәһум бил хакки ва һум ла юзламун ди Аллаһ субханаһу ва тәгалә. Бер кемгә дә Аллаһ Тәгалә рәнҗетмәс, әз генә дә ди, рәнҗетмәс беркемне дә ди. Гадел хөкем итәр барысын да ди. Хәтта җәмәгать Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә дөньяда вакытта бер-берләрен рәнҗеткән хайваннарны җыя. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм сахих булган хәдистә Ике, мәсәлән, ике тәкәне, ике сарыкны китерәләр. Дөньяда вакытта мөгезле, мөгезсез белән икәү Сөзешкән вакытларында берсе икенчесен рәнҗетә, ягъни каната яки биртә, җәрәхәтли. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм Әбу Зәр белән торган вакытта ике сарык бер-берсен сөзгән вакытта Әбу Зәрдән сорый, нәрсә өчен болай нәрсә бүлгәннәрен беләсеңме ди, белмим ди. Аллаһ Тәгалә белә ди. Бу ике сарык киләчәк ди кыямәт көнендә ди, һәм шушы сөзеп рәнҗеткән сарыктан үч алачак теге рәнҗегәне, теге көчсезе, мөгезсезе. Теге сарык килеп, җәмәгать, сарыклар, хайваннар рәнҗеткән булсалар берсен берсе, кая инде кешеләр сүз белән, тел белән, әгәр дә кеше арасын бозган булсалар, сөйләгән булсалар, җәмәгать бу кешеләрне ничек иттереп Аллаһ Тәгалә, ничек алар җәмәгать җәннәткә керсеннәр? Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм сорый, "Әтәдруна мәнил муфлис?" Беләсезме банкрот кем ул? дип сорагач, сәхабәләр әйткәннәр, "Мән ла дирхама лаху ва ла матаа." Бер әйберсе дә булмаган һәм бер дирһәме дә, бер тиене дә булмаган кеше дип әйтәләр. Банкрот шул кеше. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, юк, алай түгел ди. Кыямәт көнендә ди кешеләр ди, киләчәкләр ди, тау хәтле изгелекләр белән ди. Анда намаз, анда садака, анда хаҗ һәм ләкин шушы кешеләр ди, кемнедер сүккән була, кемнеңдер гайбәтен сөйләгән була, сүз йөрткән була, малын алган була, рәнҗеткән була. Ант иткән дә үтәмәгән, эшлим дигән дә эшләмәгән. Эшләткән дә кемнедер хакын бирмәгән җәмәгать. Берәү әйтә, бер кеше намаз укып йөри ди. Мин аның ди эшен эшләдем ди. Штукатурить иттерде ул миннән ди. Хакын бирмәде ди. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Аллаһ Тәгалә әйткән хадис кудсидә, хадис кудси, Аллаһ Тәгалә әйткән сүз, Сәләсәтун әнә хасмухум яумал кыяма. Мин ди аларның ди дошманнары булырмын ди өч кешенең ди. Җәмәгать кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә синең дошманың булудан да куркыныч әйбер бармы? Аллаһ Тәгалә мин аларның ди дошманы булырмын ди. Өч кешенең ди. Берсе ди, минем исемем белән ди нәрсә дә булса эшлим дип ант итә дә һәм үтәми ди шушыны ди. Валлаһи, кире кайтарам, валлаһи бирәм, валлаһи эшлим дип әйтә ди. Килешүгә, договорга кул куя, ләкин үтәми. Сумма ада. Бу кешене Аллаһ Тәгалә мин аның дошманы булырмын. Икенчесе, икенче кеше бага хурран фа акала саманаху. Бер кешене ди ирекле кешене, ирекле кешене сатып э, ала да һәм икенче кешегә сатып җибәрә. Ягъни ирекле кешене кулга алып, аны сатып җибәрә һәм акчасын ашый, ягъни тота, куллана дигән сүз. Ашый дигән сүз, ашый дигән сүз генә түгел, куллана. Ирекле кешене. Мәсәлән, похищать итә, алып китә дә сата. Бу кеше белән мин дошман булырмын, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Һәм өченчесе, Мән истәҗара әҗиран фәстәүфә минһу бер кешене яллый ди, эшчене. Әйдә миңа шушыны эшләп бир әле. Менә бу эшне эшләп бир әле. Бакчада эшләтәме ул аны, өендә эшләтәме, башка җирдәме? Һәм тулысынча теге кеше эшләп бетергәннән соң ди, аның ди хакын ди түләми ди. Эшләгән хакын түләми ди. Бу кешегә ди мин ди дошман булырмын дип Аллаһ субханаһу ва тааля. Менә җәмәгать нинди мөселман кешенең хакы нинди зур. Аллаһ Тәгалә мөселман кешенең хакы харам ди, харам. Менә без шуны белмибез, җәмәгать. Без дуңгыз итен харам диябез, исерткечне харам диябез, зинаны харам диябез. Ләкин кеше хакы, кеше хакында яманлап сөйләүне харам дип белмибез, җәмәгать. Бу безнең өчен харам түгел. Ләкин иң куркыныч харам. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм Зулхиҗҗә аенда Корбан гаете көнне вәгазь сөйләгән вакытында менә Озакламый җитәчәк, керәчәк Зөлхиҗҗә ае, харам булган ай, хаҗ кыла торган ай, корбан чала торган ай. 30 июньдә беренче Зөлхиҗҗә керә. Корбан гаете көнендә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм сорый: "Әйю яумикум һәза?" Бу нинди көн беләсезме ди? Бу корбан чала торган көн, бу харам. Аллаһ Тәгаләнең изге көне. Нинди сез шәһәрдә ди? Мәккә шәһәрендә, харам булган шәһәрдә, изге шәһәрдә. Нинди ай бу ди? Харам ай ди, Зулхиҗҗә ае, харам. Җәмәгать нәрсә дип әйткән шул вакытта? Инна димаакум ва амвалакум ва аградакум алейкум харамун ка хурмати яумикум һаза ва баладикум һаза ва шәһрикум һаза ди. Менә ди сезнең ди каныгыз ди, кан түгел. Сезнең ди малыгыз ди, мал, акча, мал. Һәм сезнең ди аградукум, сезнең ди честь, сезнең ди намусыгыз, дәрәҗәгез ди, бер-берегезгә харам ди. Бер-берегезгә харам. Шушы Мәккә харам булган кебек. Шушы ай харам булган кебек, шушы көн харам булган кебек. Аллаһ Тәгалә шушы көнне, шушы илне, шушы шәһәрне һәм шушы айны харам кылды, изге диде. Нәкъ шушы Мәккә шәһәре кебек, шушы Зөлхиҗҗә ае кебек корбан чала торган көннең хакы кебек мөселманның хакы җәмәгать. Кешеләр бер-берләрен чәйнәүдән, белсә дә, белмәсә дә теләсә нәрсә сөйләүдән җәмәгать тыелырга тиешләр. Бу ифтира дип атала. Ифтира, ифтира ул нәрсә? Ул гайбәттән куркынычрак. Ифтира, ифтира ул яла ягу, ул клевета. Хәтта җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең чиста булган хатыны Гайшәне гаепләделәр, Гайшә радиаллаһу ганһаны гаепләделәр, зина кылды дип, мунафиклар. Гайшә әйтә бер вакытны ди, бер походта, юлда вакытта ди, мин ди, бер җирдә туктагач ди, Үзенең паланкиныннан төшә, кабинка. Хатын-кызлар шунда утыра һәм аны күтәреп, шул паланкинны шунда өскә дөягә куя торган булганнар. Шул кабинканы төшереп җиргә куялар, һәм мин төштем ди, үз йомышым белән киттем ди. Кире кайттым ди, караван әле китмәгән. Карыйм ди, муенсам төшеп калган ди. Бик кыйммәтле булган муенсасы. Шуны кире эзләп киттем ди. Ул муенсаны таба. Кире кит, кире килсә, караван юк. Юк караван. Җәмәгать акыллы хатын булганга күрә тегендә монда чабып йөрми, шушында кала. Һәм шушында бер җиргә ятып ял итәргә кала. Ләкин җәмәгать караван артыннан берәрсе калмаганмы, берәр әйбер онытылып калмаганмы дип тикшереп йөрүче бер кеше була. Арттан килеп йөри. Һәм шул кеше күрә бер хатын йоклап ята. Килә дә анарга төртми дә, аның белән сөйләшми дә, Инна лилләһи ва инна иләйһи раҗиун дип тавышын күтәреп дәшә, ягъни ишетсен дип. Дөясен китереп, янына китереп чүктерә, тезләндерә, ул үзе утыра һәм дөяне җитәкләп кайта, караван янына. Ә тегендә монафиклар карап торалар, күреп торалар. Гайшә кем белән кайтты? Җәмәгать күзләре белән күрәләр. Кем белән кайтты? Бу нинди ир белән кайтты? Монафиклар тараталар җәмәгать, мөселманнар арасында монафиклар тарата, Гайшә зина кылды дип. Аллаһ Тәгалә Нур сүрәсендә бер айдан соң мөселманнарны сынаганнан соң, ничек кемнәр ничек сүз йөртә, ничек иттереп мыскыллыйлар берсен берсе. Чәйнәргә торалар, чәйнәп ятарга торалар, шушыны сынаганнан соң Аллаһ Тәгалә бер айдан соң Гайшәне яклый торган аятьләр иңдерә. Иннәлләзинә җәүкә бил ифки гусбәтун минкум. Сезнең арагыздан ди берничә кеше ди гайбәт тараттылар ди. Сүз йөрттеләр ди. Лә тәхсәбуху шарран ләкум. Сез аны ди, сезгә начар дип уйламагыз ди. Ул ди сезнең өчен хәерле ди. Кемнең кем икәнлеге беленде бу вакытта ди. Гайшә радиаллаһу анһа хәтта шушы сүзләрдән ай буе елап, иреннән, пәйгамбәребездән рөхсәт сорап, әтисенең, әнисенең өенә кайтып китә. Пәйгамбәребезнең кәефе юк, мөселманнарның кәефе юк. Шундый җәмәгать шушындый сүз тарала. Кемнәр тарата сүзне? Бу ифтираны монафиклар тарата. Чөнки монафикларның эче кара, пычрак. Эчләре пычрак булган кеше, үзенең эче пычрак булган кеше, ул башка кешене дә пычратырга тели. Ләкин җәмәгать Аллаһ Тәгалә аларның үзләрен хур итте. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм тау хәтле изгелекләр белән килгән кеше теге кешеләрне бәхилләтә, бәхилләтә, ул тау хәтле изгелекләрнең берсе дә калмас диде. Ә теге кешеләр әле һаман бәхилли алмый, бәхилләми һаман. Нәрсә эшләргә? Сәхабәләр сорыйлар, Үзең әйттең, эй Аллаһ илчесе, ул кешеләр ялангач булачаклар. Ул кешеләрнең аягында булмаячак. Ул кешеләр анадан тума булачаклар. Бернинди алтын, бернинди көмеш юк, бернинди мал юк. Ничек түлиләр соң? Изгелекләре белән, ди. Ә изгелекләре бетсә нәрсә дип сорыйлар. Пәйгамбәребез әйтә, рәнҗегән кешеләрнең гөнаһлары алып бирелер рәнҗеткән кешеләргә, ди. Нинди зур җәмәгать, куркыныч әйбер. Менә кем чын банкрот. Шуңа күрә җәмәгать без тыңлап, гыйлем алып, менә кайдыр ишеткәнем бар, менә бу кайдыр мин инде ишеттем, 100 кат ишеттем, 1000 кат ишеттем дип түгел җәмәгать. Гамәлдә кулланырга кирәк. Менә шуннан соң Аллаһ субханаһу ва тааля шушы мөселманнарны мактый. Валлазина иза зуккиру би аяти раббихим лам яхирру алейха сумма ва гумьяна ди. Валлазина иза зуккиру би аяти раббихим. Әгәр дә аларга ди ул мөмин мөселманнарга Аллаһ Тәгаләнең аятләре, сүзләре сөйләнсә ди, искә төшерелсә ди, алар аны ишетмәгән Күрмәгән кебек ди, китеп бармаячаклар ди. Йөзләрен борып ди. Бу миңа кагылмый дип әйт. Шуның өчен җәмәгать, әгәр дә берәр нәрсә беләсебез килсә, кешедән урам хәбәре җыеп йөреп, кеше хакында сөйләп, аның хакында инде сөйләп, Аның хакында инде хөкем чыгарып йөрергә түгел, әгәр берәр кешедән нәрсә дә булса шикләнәбез икән, ул кешенең барып үзеннән сорарга кирәк. Һәм менә җәмәгать шушы вакытта була бу хакыйкать. Аллаһ субханаһу ва тааля нәрсә дип әйтә Хуҗурат сүрәсендә? Я әйюһәлләзина аману, эй мөмин мөселманнар ди, ин җаакум фасикун бинабаин, Әгәр дә бер бозык кеше килсә, ди, сезнең яныгызга берәр хәбәр белән, ди. Ишеттеңме фәлән кеше хакында? Ишеттеңме фәлән кеше нәрсә эшләгән? Фәтәбәйяну. Дәлил сорагыз, ди. Дәлил китерсен. Кая дәлиле? Ән тусибу каумән би җәһаләтин. Аның сүзен тыңлап, аның сүзенә карап, теләсә нәрсә сөйләп, теләсә нәрсә эшләп, ди, ахырдан, ди, үкенечкә калуыгыз мөмкин, үкенечкә кала күрмәгез, ди. Дәлил сорагыз, ди. Әйткән кешенең сүзенә ышана күрмәгез, ди. Менә җәмәгать, бу Аллаһ Тәгаләнең сүзләре. Бу Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламнең сүзләре. Шуның өчен шуның белән гамәл кылу, шуны һәрберебез үзебезгә алып, калебләребезгә салу, шуның белән гамәл кылырга омтылу бу мөмин мөселманның сыйфаты. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да ишеткәннәребез белән гамәл кылырга, бер-берләребезнең хакларын, хокукларын белеп, бер-беребезне хөрмәт итеп, Хөрмәт итеп, ихтирам итеп, бер-беребезнең хакын белеп яшәргә Аллаһ субханаһу ва тааля насыйп кылса иде. Вальхамдулиллахи раббил аламин. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Әшһәду ан ла илаһа илляллаһ вә әшһәду әннә Мухаммадан абдуху ва расулух. Абдулла ибн Мәсгуд радияллаһу анһу Пәйгамбәребезнең әйткәнен җиткерә. Бу хадисне имам Әбу Дауд һәм имам Әхмәдләр җиткерә. Хадис сахих. Пәйгамбәребез әйтте ди, саллаллаһу алейхи ва саллям. Әгәр дә ди бер кеше бер мөмин, бер мөселман хакында ди, ул эшләмәгән, ул сөйләмәгән сүзләрне сөйләде дип, эшләде дип әйтсә ди, Әскәнәһуллаһу яумәл кыямәти Кыямәт көнендә Аллаһ Субханаһу ва Тааля аны ди бер җиргә ди, икенче хадистә җәһәннәм өстендә аерым бер төрмә булдырып, аерым бер төрмә, йөгереп йөри торган түгел, төрмә булдырып, шушы төрмәдә ди җәһәннәмдә яна торган кешеләрнең эренле, канлы, сасы суларын эчереп ди, шулар белән газаплар ди. Шушы кешедән ди бәхиллек алган чыга. Субханаллах. Шушы кешедән бәхиллек алгынчыга хәтле. Бу хадистә бер җирдә җәһәннәм кешеләренең өсләреннән аккан тир, эрен һәм башкалар, каннар, шушыларны ул кайнар һәм шушы сулар белән аларны газаплар, шушыларны эчерер ди. Һәм икенче хадистә әйтә, шушы кешене ди җәһәннәм өстендә махсус бер урында төрмә булдырып, кечкенә генә. Шушы төрмәдә ди газаплар ди, шушы кешеләрдән бәхиллек алгынчыга хәтле ди. Аллаһ Тәгалә бер нәрсә эшләтми. Мөселман кешенең хакы җәмәгать. Шуның өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә дип әйтте? Мән кана юмину биллаһи вал яумил ахир. Әгәр берәү Аллаһыга һәм ахирәт көненә ышанса, ди, фәл юкрим җараху, күршесен хөрмәт итсен. Икенчесе, икенче өлешендә фәл юкрим дайфаху, үзенең кунагын хөрмәт итсен. Һәм өченче өлешендә нәрсә ди? Фәл якул хайран әү лиясмут. Яхшы булган сүзләрне генә сөйләсен яки дәшмәсен ди. Юк икән сүзе юк, дәшми тор. Шуның өчен Аллаһ Субханаһу ва Тааля һәр барчаларыбызны насрачак. Күзләребез эчендә, колакларыбыз эч хакында да, телләребез хакында да, аяк кулларыбыз хакында да барысы эчендә җавап бирәчәкбез. Аллаһ Субханаһу ва Тааля һәр барчаларыбызга да шушы мөбарәк булган аятлардан һәм хадисләрдән гыйбрәт алып, вәгазьләнеп, яшәргә, тормышыбызда кулланырга Аллаһ Субханаһу ва Тааля насыйп кылса иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаири җәмәгатил муслимин әл-хадирин әҗмәгыйн. Иннәһу һуәл гафурur рахим. Әс-сәми'уд дуа. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.